Мен уразы оны шын айткенде бик та хөрмәт итәм. Оның мен бергә дуэт җырлаганыма бик шатмын. Һәм ул электән шундый хыялымда була торган ул уразы мен бергә җырларга. Һәм инде җыр яздык, чыкты, кешеләргә ошады. Ну, азакта китте барды, но анысы үтте, битте. Хәзер самое главное, без аның мен бик та якын дуслар, аралашабыз, сөйләшәбез. Гүзәл белән тагын бер дуэт языр идеңме? Бер җыр булса, с удовольствием. Гүзәл, без сезне чакырып калабыз. С удовольствием язар идем. Потому что оның тавышы миңа бик тавышы. Ничектер күңелгә ята. Вообще, аның мен дуэт язганда прямо ничектер Рәхәт иде. Рәхәт иде, прямо сәхнәдә торганда прямо килешеп торабыз как будто. Так что бер җыр булса, без с удовольствием.